إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين Барча мактаулар, данлаулар Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә тиешле. Без Аны гына мактыйбыз, Аннан гына ярдәм сорыйбыз, Аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарыннан Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә генә сыенабыз. Кемне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һичбер кем адаштырмас. Кемне адаштырса, аны һичбер кем туры юлга күндерә алмас. Шаһитлык бирәм, Аллаһтан башка һичбер иләһ, гыйбадәт кылына торган, табына торган зат юк, ялгыз Ул, Аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлык бирәм, Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм Аның колы һәм илчесе. Аңа, аның әһле бәйт якыннарына, сәхабәләренә, тәбигыйннәргә һәм аларның юлын дәвам итүче барча мөэмин-мөселманнарга Аллаһның рәхмәте һәм мәгъфирәте булса иде. Бүген сүзебез Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне ярату турында булачак. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйткән: Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Кул ин кунтум тухиббуналлаһа фаттабиуни юхбибкумуллаһу ва ягъфир ләкум зунубакум. Валлаһу гафурур рахим. Әйт, я Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм, әгәр сез Аллаһны яратсагыз, Миңа иярегез, миңа иярсәгез, Аллаһ сезне яратыр һәм гөнаһларыгызны ярлыкар, гафу итер. Тәүбә итеп, тәүбә итеп, Аллаһ юлына керсәгез, ул әлбәттә ярлыкаучы һәм рәхимле. Пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өммәтеннән булу ул Аллаһ Тәгаләнең безгә биргән зур нигъмәте, бүләге булып тора. Бу нигъмәт өчен шөкер итеп бетерерлек түгел. Чөнки Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ Тәгаләнең иң сөекле, дәрәҗәле һәм барча пәйгамбәрләрдән дә өстен булган пәйгамбәре. Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгаләне ярату, ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне яратуга бәйле. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан бәндәләренә генә үзенең сөйгән пәйгамбәренә иярергә мөмкинчелек бирә һәм боера. Кем аңа иярсә, кем Аллаһ Тәгалә кушканын үтәсә, ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә иярсә, ул кешене Аллаһ Тәгалә яратачак һәм гөнаһларын гафу итәчәк. Башка бер аятта Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин." Без сине галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрдек, ди. Яни Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезне галәмнәргә рәхмәт итеп җибәргән. Һәм безгә пәйгамбәребездә саллаллаһу алейһи вәсәлләмдә күркәм үрнәк, яхшы мисал бар. Һәм мөселман инде Аллаһның илчесен саллаллаһу алейһи вәсәлләмне бөтен кешеләрдән дә ныграк яратырга тиеш. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, сезнең берегез дә тулы иманлы булмаячак, хәтта Мине үзенең малыннан, балаларыннан һәм барча кешеләрдән дә ныграк яратканчы дигән. Кеше гомерендә төрле яратулар, төрле сөюләр, төрле дәрәҗәдә, төрле шәкелдә менә шушы яратуны кичерә. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә булган мәхәббәт ул даими, ул бетми. Башка мәхәббәтләр бетә торган булса, Кайвакыт ул көчле, кайвакыт ул зәгыйфьләнсә, әйме, әзәйсә, ә инде пәйгамбәребезгә карата булган мәхәббәт, саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә, ул инде даими бетми торган. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яратуга бик күп сәбәпләр бар. Һәм шулардан ул инде безгә менә шушы динне җиткерүе. 23 ел дәвамында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ислам динен кешеләргә җиткерде. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тырышлыгы сәбәпле менә шушы дин безгә кадәр килеп җитте. Менә әгәр карасак, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безне үзебезгә караганда да ныграк яраткан. Чөнки 23 ел дәвамында күпме тырышлык куеп, күпме авырлыклар кичереп, инде ул менә шушы динне җиткергән. Бу инде дәлил булып тора, ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзенең өммәтен, ягъни мөселманнарны, иманлы кешеләрне яратканын. Һәм шулай ук риваять ителә Айша радияллаһу анһудан бер вакыт мин Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килдем дә, миңа дога кыл дип сорадым, ди Гайшә радияллаһу анһа. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм, Я Аллаһ, Гайшәне элекке һәм киләчәк ачык һәм яшерен булган гөнаһларын гафу ит, дип дога кылды. Мин шатлыгымнан аягымда тора алмыйча егылдым һәм шунда Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм сорады миннән, ди, Сине дога кылуым шатландырдымыни, дип. Һәм шунда Гайшә радияллаһу анһа, Әйе, бу мине нык шатландырды, дип җавап биргән. Һәм шунда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән, Аллаһ белән ант итәм, мин бу доганы һәр намаз саен өммәтем өчен өммәтем өчен кылам, дигән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәр намаз саен мөселманнарга, үзенең өммәтенә, ягъни безләргә дога кыла торган булган. Һәм бу күрсәтә, ягъни пәйгамбәребез безне яратканын. Инде һәрбер мөселман инде әйтә ала, мин Аллаһның илчесен яратам, дип әйтә ала. Ләкин әйтү белән генә яратып буламы? Сүз белән генә әйтәсең яратам дип, ә чынбарлыкта ничек микән ул? Ә инде Аллаһның илчесен саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең яратуның әйтик билгеләре бар. Сүз белән генә әйтү түгел, ул сүз гамәлгә туры килергә тиеш. Әгәр инде кешедә түбәндәге нәрсәләр булса, кеше инде Аллаһның илчесен саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яраткан була. Җиде нәрсәдә чагыла Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яратуда. Әйтүдә генә түгел, әмма гамәл белән бергә. Иң беренчесе аңа ошарга тырышуда. Ягъни кешелек инде кешелек җәмгыятендә, җәмгыятендә кеше һәр вакытта да кемгәдер ошарга тырышкан һәм хәзерге вакытта да тырыша. Безнең вакытта инде хәзер инде төрле блогерлар, җырчылар, кино йолдызлары, спортчылар, төрле мәшһүр менә шушы кешеләргә ошарга тырышалар, алар кебек яшәргә тырышалар, алар әйткәннәргә колак салалар. Ә инде мөселманның үрнәге һәм мисалы ул Аллаһның илчесе саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Аллаһ Тәгалә үзенең китабында әйткән: Ләкад кана ләкум фи расулиллаһи усватун хәсәнә. Аллаһның Расулендә сезгә ияргә тиешле булган үрнәк, яхшы үрнәк булды ди. Ягъни пәйгамбәребезгә иярсәк, аның аның кебек булырга тырышсак, менә шушы бөтен Әйтик, интернетта сөйләнгән әйберләрне дә, әйберләрдән дә артык булган гыйлем, мәгълүмат алачакбыз. Чөнки Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм тормышның бөтен өлкәсендә дә үзенең нәсихәтләрен, үзенең үрнәген, үзенең үрнәге белән күрсәткән. Кеше белән аралашканда, гаилә корганда, хатын белән мөгамәләдә, ир белән, балалар белән, ата-ана белән, ашау, йоклау, бөтенесе турында Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләмнән хәдисләр, риваятьләр, аның сөннәте, әмма аның үрнәге бар. Әгәр кеше шуңа иярсә, шуны үтәсә, аның тормышы җайга салыначак, сәламәт була, тәне сәламәт булачак. Бер генә сөннәтен дә, әгәр, әгәр Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бер генә сөннәтен дә ныклап кеше үтәсә, Аның тормышы җайга, җайга салыначак, тәртипкә салыначак. Чөнки Аллаһ Тәгалә пәйгамбәребезне үрнәк итеп әйме, бөтен мөселманнарга бу дөньяда яшәү рәвешен күрсәтер өчен җибәргән. Шуңа күрә әгәр без пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә ошарга тырышсак, булсын ул киенүдә, хәрәкәт итүдә, сөйләшүдә, ашауда, Безнең җаныбыз да, тәнебез дә сәламәт булачак. Икенче билге ул аның сирасын өйрәнүдә. Пәйгамбәребезне саллаллаһу алейһи вәсәлләм яратуның билгесе ул икенче сирасын өйрәнү, ягъни аның яшәү рәвешен өйрәнү. Әгәр кеше берәр кешене ярата икән, ул аның турында күбрәк мәгълүмат тупларга, күбрәк белергә тели. Шуңа күрә без инде пәйгамбәребезне яратабыз дип әйтәбез икән, аның тормышын өйрәнергә тиешлебез. Пәйгамбәр саллаллаһу ничек яшәгән, ничек йөргән, кая барган, ничек аралашкан, бөтенесен өйрәнергә кирәк. Риваять ителә, сәхабәләр радияллаһу анһум балаларын бәләкәй чактан ук, балаларына бәләкәй чактан ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тормышы турында сөйли торган булганнар. Ягъни һәрбер мөселман инде менә шушы сираны, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тормышын ягъни күпмедер булса белергә тиешле. Ягъни пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм нинди булганын, ничек яшәгәнен беләсе килсә, сираны өйрәнмичә ул берничек тә белеп булмый. Өченче билге аның белән җибәрелгән нәрсәне өйрәнү. Ягъни пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм, ягъни Коръән белән җибәрелгән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм ярату ул Коръәнне уку, аның мәгънәләре турында фикер йөртү, аның белән гамәл кылу. Ягъни Коръән укып, аның белән гамәл кылучы кеше бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булачак, уңышка ирешәчәк. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә Коръәнне, Аллаһ Тәгаләнең сүзен алып килде һәм безгә шушы Аллаһның сүзен укырга кирәк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм һәм сәхабәләр Коръәнне бик күп укыганнар. Көн саен укыганнар, бер көн дә калдырмыйча Коръәнне укыганнар, ятлаганнар, өйрәнгәннәр. Шуңа күрә Пәйгамбәребезне яратам дигән кеше гомерен Коръән белән бәйләргә тиешле. Әгәр аның тормышында, яшәвендә Коръән юк икән, ул аны укымый икән яки укый да белми икән, ул бик яхшы нәрсә түгел. Шуңа күрә мөселман кешесе әйме пәйгамбәребезнең алып килгән шушы Аллаһ Тәгаләнең китабын әйме алып килгән нәрсәсен өйрәнергә, укырга, аның белән гамәл кылырга омтылырга тиешле. Аннан соң дүртенче билге ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә салават әйтүдә. Абу Һурайра радияллаһу анһудан китерелә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйткән: "Ман салла алейһи салатан, саллаллаһу алейһи биһа ашран." Кем миңа бер тапкыр салават әйтсә, Аллаһ аңа ун итеп кайтарыр дигән. Салават әйтү ул инде пәйгамбәребезгә дога кылу дигәнне аңлата. Ягъни салават сүзләре билгеле, шушы сүзләрне әйтү, салават дигәннең ул мәгънәсе шул дога кылу, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дога кылып сорау дигәнне аңлата. Әгәр кеше бер тапкыр әйтә икән, Аллаһ Тәгалә аңа ун тап ун итеп кайтара. Ягъни салават кайтара дигән сүз ул инде Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен бирә, гөнаһларын гафу итә. Һәм инде бөтен булган шушы нигъмәтләрне арттыра Аллаһ Тәгалә. Башка бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйткән, Кыямәт көнендә миңа иң якын кеше, ул миңа иң күп салават әйткән кеше дигән. Бигрәк тә җомга көннәре салават әйтсәк, ул тагын да дәрәҗәлерәк, тагын да фазыйләтлерәк. Бишенче билге ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм яраткан нәрсәләрне яратуда. Ягъни монда инде дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәре ураза тоту, тәһәҗҗүд намазларын уку, ягъни аның сөннәтләрен үтәү. Әгәр кеше шуларны үтәсә, ул инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмне яратуын ярату билгесе була. Аннан соң алтынчы билге ул аның турында уйлануда һәм Бергә булуда, булуны теләүдә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ярату чагыла. Ягъни кеше берәрсен ярата икән, ул аның аның белән һәрвакытта бергә булырга, аның аның турында уйлана. Әгәр дә кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм ярата икән, аның турында уйланачак һәм бергә булырга теләячәк. Җәннәтнең югары дәрәҗәләрендә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм белән бергә булырга дип, һәрвакытта да Аллаһ Тәгаләдән дога кылып сораячак. Әгәр инде кеше һәрвакытта Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм турында уйлап йөрсә, ул инде бик күп кирәк булмаган нәрсәләрне калдырачак. Чөнки аның күңелендә Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм булса, аны бу дөнья нәрсәләре бик кызыксындырмаячак һәм инде ул күбрәк Пәйгамбәр салләллаһу алейһи ва сәлләмнең тормышын өйрәнеп, аңа салават әйтеп, Аллаһ Тәгаләнең динен өйрәнүгә күбрәк вакытын сарыф итәчәк. Һәм җиденче билге ул инде аның турында сөйләү һәм башкаларга аны үрнәк итеп алуны тәкъдим итү. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм турында сөйләү. Хәзер инде хәзерге вакытта берәр нәрсә булса, үрнәк итеп инде китерәләр төрле шушы блогерларны дип әйтик, яки башка мәшһүр кешеләрне, менә ул шулай дип әйтте, ул шулай дип әйткән дип. Ә инде мөселман инде ул пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмне үрнәк итеп китерергә тиеш. Һәм аның турында аның кыйссаларын әйме кешеләргә, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм белән булган вакыйгаларны кешеләргә сөйләсә, инде ул аны яратучы мөселманнардан була. Аллаһ Тәгалә инде барчаларыбызга да пәйгамбәребезгә иярергә, аны яратучылардан булырга насыйп итсә иде, иярүчеләрдән булырга насыйп итсә иде, аның тормышын өйрәнеп һәм кирәкле файдалы гыйлемнәр алып, шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга насыйп кылса иде. Ва акулу каули хада ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири җәмәгатил муслимин иннәһу һувал гафурур рахим аль-җаввадул карим ас-самиуд дуа. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين وارفع راية الإسلام فوق كل شعار ووفق ولاة الأمور إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأقيموا الصلاة.